Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, әмма бәгъд. Барча мактау хәмд сәнә Раббыбызга, Раббыбызга гына тиешле. Аның ни'мәтләрендә йөзәбез, кулланабыз. Шуңа да һәр вакытта да аны истә тотып, аны мактарга, зурларга кирәк. Ул бер нәрсә безне тыя икән, без нәрсә, бер нәрсәне дә, бер нәрсәгә дә ирешә алмыйбыз, бер нәрсәне булдыра алмыйбыз. Шуңа күрә һәр вакытта да нәрсәгә генә ирешәсебез килсә, Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, ялварыйк, ул гына бул дип әйтсә булачак. Һәм безгә шушы динебезне алып килгән, Коръәнне безгә өйрәтеп калдырган, диннең хөкемнәрен безгә күрсәткән Пәйгамбәр саллаллаһу түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә Рамазан ае дәресләрен инде без ахырына да якынлашып килә, чөнки менә Рамазан аен тамамларга берничә генә көн калып бара. Менә ничек Рамазан ае тиз узып китте, безнең гомеребез дә шулай тиз узып китәчәк. Шуңа да безгә инде әзрәк кенә уяу булырга кирәк, кая барачагыбызны, ничек барабыз, нәрсә белән барабыз, уйланырга кирәк. Без Аллаһ белән очрашуга әзерме? Рамазан ае тиз үтеп киткән шикелле, безнең гомеребез дә шулай тиз генә үтеп китәчәк. Кайчан булса да, иртәме, соңмы, без Аллаһ белән очрашачакбыз. Ә бу безне уйландырырга тиеш һәм инде әзерләргә тиеш изгелекләр белән, гөнаһлардан тыелырга һәм инде күбрәк инде Аллаһка якынаеп, ул яраткан гамәлләр кылырга, ашкындырырга, омтылырга. Һәм менә ураза тамамлангач та, шушы Рамазан аеннан чыгыр алдыннан диек инде кайбер безнең эшләргә кирәкле фарыз булган һәм сөннәт булган гамәлләр бар. Без менә шулар турында сөйләшербез. Бүген без фитр сәдакасы турында һәм инде менә бу тәкбир әйтү һәм гаетнең кайбер сөннәтләрен алып китербез. Кыскача гына инде менә Рамазан ае тамамлангач, безнең бит инде Рамазан аенда төрле хата кимчелекләр бар безнең ураза тотканда. Шулай бит, я каядыр инде артыгын әйтеп җибәрәбез, ярамаган җиргә карарга мөмкинбез, кемнер булса ялгыш кына рәнҗетеп куярга мөмкинбез. Ниндидер гөнаһ кылынып тора инде, уразада булсак та, бәре фәрештә түгел, шулай бит, нинди кимчелек була. Менә шушы кимчелекне юыр өчен, шушы кимчелектән арыныр өчен һәм шушы бәйрәм көнендә менә бу мохтаҗлар, авыр хәлдә яшәүчеләр өчен очка ялгаучыларны шатландырыр өчен бәйрәм көнендә безгә Пәйгамбер саллаллаху өйрәтеп калдырган ишләргә сәдака бирергә. Фитр сәдакасы дип йөртелә инде. Әйе, һәрбер мөмкинчелеге булган кеше менә гаит көнне ди, гаит намазына барганчы фитр сәдакасы бирергә бурычлы. Бу сүзләргә инде дәлил булып тора. Безнең менә Бухари һәм Муслим җыентында килә. Сәгид Аль-Худри исемле сахаба риваять кыла, «Кунна нухриджу фи ахди Расулилла саллаллаху алейхи ва саллям яум аль-фитри са'ан мин ат-та'ам ва кана та'амана шa'ир ва забиб вал акут вал акты ва тамр» ди. Бездә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи вакытында ди, шушы ни ураза гаитенә хәтлек ди, ничек ди, ризыктан ди бер са, ягъни менә шушы уч төбе инде безнең са дип атала инде. Ягъни берсен уч төбе, без аны ничә кило, күпме, без аның турында сөйләшербез. Менә йөземнән ди, шулай ук анда ни, ячмень, татарча инде ул арпа буламы, ялгышмасам, шул арпадан һәм хөрмәдән ризык чыгараек ди. Ягъни сәдака бирә идек ди. Һәм икенче менә Ибн Аббастан да килә, Абу Давуд җыентыгында шундый хадис, Ибн Аббас әйтә, фарада Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям закат аль-фитр тухрат тухратан ли саим ди. Менә беренче без әйткән идек бит, кимчелекләрне паклар өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да фарыз кылды ди, фарыз булып тора. Кемнәргә? Хәзер аны санарбыз. Фитр сәдакасын бирергә, шушы ураза тотучының кимчелекләрен паклар өчен, гөнаһларыннан чистартыр өчен ди. Нәрсәләрдән? Минәл ләгви ва рафис ди. Менә бу буш, начар сүзләрдән, бозык сүзләрдән Анын шушы уразасын инде камилләштерер өчен, тулыландырыр өчен, шулай бит инде әйткән идек бит, дәресләрдә нәрсә дидек менә, гайбәт сөйләгән саен, сүгенгән саен, бозык сүз әйткән саен, начар сүз, буш сүзләр сөйләгән саен безнең уразабызның әҗере кими диде. Уразабыз дөрес, әмма әҗере әз була диде. Шулай бит? Һәм менә шуны ямар өчен диек, шушы кимчелекне бетерер өчен нәрсә диде? Фитр сәдакасын бирергә кирәк. Һәм икенче максаты ва ту'матан лил масакин. Мискиннәргә, фәкыйрьләргә инде ашарга ризык булсын өчен. Ягъни икенче максаты менә бу гаит көнне, безнең бит ул бәйрәм көн, шатлана торган көн, бүләкләр бирешә торган көн, шулай бит инде тәмле ризыклар пешереп кунаклар белән җыелыша торган көн, кунакка йөри торган, балаларны җыеп анда уйный торган, шатлана торган, күңел ача торган көн. Һәм бит арабызда бар бәрбер авыр хәллеләр дә. Менә алар да ач утырмасын өчен, аларга менә шушы ризыкларны биреп, алар да күңел ачсыннар өчен без аларга ризык бирергә тиешбез. Фәмән әддәһә кабля сала фәһия закату макбуля. Кем ди шушы гаит намазына бирә икән ди, ул кабул сәдакалардан булачак ди. Ва ман әддәһә бәгъдә сала фия сәдакату мин сәдакат. Ә кем инде ди гаит намазыннан соң бирә ди, ул гади генә сәдака булып китәчәк ди. Шуңа күрә безгә инде тырышырга кирәк, нишләргә? Шушы фитр сәдакасын инде тырышырга кирәк намазга хәтлек бирергә. Моның сөннәт булып тора инде менә гаеткә чыгыр алдыннан бирергә. Мәсәлән, гаит безнең 7-дә икән, шул намазга барганчы инде шушы фәкыйрь мескенгә, мохтаҗга биреп китсәк, инде ул хәерле булып тора. Әмма инде өлгерә алмаса, Ибн Умар рөхсәт итә, нишләргә? Гаид намазына бер яки ике көн кала, шулай ук бирергә рөхсәт итте. Әмма сөннәт булып тора инде, әйткәнебезчә инде хәерле гаит намазына чыкканчы. Һәм нәрсәдән бирелә дидек. Шулай бит, менә без Пәйгамбәр саллаллаһу вакытында инде менә хәдисләрдә килдек бит инде. Арпа, бодай дип килә анда, хөрмәдән бирәйек дип килә. Бу Пәйгамбәр саллаллаһу вакытында ашала торган ризык иде. Шундый ризык белән ул вакытта тукланалар иде. Һәм галимнәр шушы нигезгә, шушы хәдискә таянып әйттеләр. Менә кеше яши торган җирлектә күп вакытта кеше нинди ризык ашый, шул ризыктан чыгарыла икән, бу безнең инде фитр сәдакасыннан санала. Менә безнең җирлектә нәрсәне ашыйлар? Дөге ашыйлар, шулай бит? Дөгедән безнең инде плов та пешерәләр, бәйрәмнәрдә гөбәдия дә пешерәләр, шулай бит? Шулай ук кара бодай, кара бодайны да ашыйлар. Токмач ашыйлар, шулай бит. Оннан төрле коймаклар пешерәләр, шулай ризык пешереп ашап була, бәлешләр диек инде. Менә бу бездә менә халыкта таралган, шулай ук бездә инде хөрмә ашыйлар инде, ну рөхсәт ителә хәдистә килгәч, бездә хөрмә төп ризык түгел инде, әмма хәдистә килгәч хөрмәдән дә биреп була. Менә шушы ризыклардан менә бездә төп көндәлек рәвештә ашала торган ризыктан чыгарабыз икән, там бер саныйбыз инде. Дөге, кара бодай, токмач, он, хөрмә, башка төрле боткалар да, перловка да керергә мөмкин, сирәк-мирәк ансын да ашыйбыз без, шулай бит инде. Менә бу пшеничный дип әйтәләр инде, аны да сирәк-мирәк ашалабыз, шуннан соң тары, чиби боткасы дип халыкта йөриләр, аны да без сирәк-мирәк ашыйбыз, алардан да рөхсәт ителә. Менә шулардан инде без өлеш чыгарырга тиешбез. Һәм әле менә бу ничек хәдистә килә, Бухари җыентыгында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит, фарада Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм закатул фитри са'ан мин ат-тамр ау са'ан мин аш-шагир аля абдин вал хурр ва закар вал унса вас сагир вал кабир мин ал-муслимин дип Пәйгамбәр саллаллаһу фарыз кылды ди. Менә бу фитр сәдакасын ди. Шулай бит инде са, ягъни са ничә кило булачак са, хәзер без аны нитербез. Хөрмәдән ди, яки анда нидән, ячмень, нәрсәле, арпа, арпа, арпадан кемнәргә фарыз булды ди? Аля абди вәл хурри. Кол булган кешегә дә, колдан азат ителгән кеше. Бу көндә инде безнең не актуальны. Һәм нәрсә ди? Ир-атка да, хатын-кызга да ди, кечкенә балага да ди, зур кешегә дә ди. Кемнәрдән? Мусульманнардан булганга. Менә бу хәдис күрсәтә инде, һәрбер Мусульман кешесенә балама ул име, зурма ул, теге нәрсә әле ул, ну, коллык бүген юк инде, коллыктан азат ителгән кешеме инде, хатын-кызмы ул, ирме ул, аның өстендә фарыз булып тора икән, бурыч булып тора икән, шушы уразасын камилләштерер өчен, шулай бит, һәм мискиннәрнең хәленә керер өчен, фәкыйрьләр дә күңел ачсыннар өчен, аларга инде шушы фитр сәдакасы бирергә. Ничә килодан исәпләнә? Менә бу са, бер са. Монда инде төрле ризык төрлечә галимнәр әйтте. Шушы дөгене дә әйттеләр алар, кемдер әйтте 2 кило 400, кемдер әйтте 2 кило 800. Һәрбер ризыкның да инде куялар менә таблицалар бит инде. Әмма галимнәр әйтте. Әгәр дә ди 3 килодан алабыз икән ди, нинди генә ризык булмасын, дөгеме ул, шушы кара бодаймы ул, токмачмы ул, онмы ул, 3 килодан алабыз икән ди, без ялгышмыйбыз ди. Без ким бирмибез ди. Монда бит иң куркынычы ким бирү, шулай бит саналмаска мөмкин. Шуңа күрә иң хәерлесе галимнәр инде киңәш итәләр, менә 3 кило итеп бирәбез икән, кеше башына, мәсәлән, әйттек бит инде балалар өчен дә, хатын өчен дә, әгәр дә әти-әниләребез дә безнең карамакта бергә торабыз икән, алар өчен дә бит инде тиешле. Менә һәрбер кешедән 3 кило ризык. Мәсәлән, гаиләдә 4 кеше икән инде, хатынына бирергә тиеш, малаена, кызына, үзе өчен 3 кило. Мәсәлән, 3 кило дөге алды, 3 кило кара бодай алды, 3 кило токмач алды, 3 кило он алды да икән, шуны бер мохтаҗга илтеп бирә икән инде, моның өстеннән инде бурыч төшкән була. Әмма монда хәерлерәк галимнәр киңәш итәләр. Менә бу теге бәйрәмнәре тулы матур булсын өчен мохтаҗга илтеп бирәбез икән, хәерлерәк тагын өстәмә әйберләр өстәргә. Мәсәлән, сыек май, чәй, конфет, прәннек, печенье, шундый теге чәй эчәргә тәмле томнар, сок, да җиләк җимеш әзрәк өстәсәк. Чөнки бит коры ризык белән генә әле ул теге бик бәйрәм хисе булмаска мөмкин. Әйе, әч булмый, бәйрәм пешереп ашарга мөмкин. Әмма менә шушындый әйберләр дә инде өстәсәк, хәерлерәк булачак. Һәм менә тагын мәсьәлә, без моны инде бер кешегә дә, бер гаиләгә дә бирә алабыз. Менә тирә-якта таптык икән, шундый мохтаҗрак, авыр хәлле инде. Безгә рөхсәт ителә шушы бөтен ризыкны бер кешегә бирергә яки инде бүлеп бирергә. Мәсәлән, 4 гаиләгә, 2 гаиләгә, 3 гаиләгә инде. Шуңа күрә тырышыйк менә бу фитр сәдакаларын да инде өләшергә, өстебездә калдырмаска. Безнең арада шул мохтаҗра, авыр хәлдә кардәшләребез дә инде нишләсеннәр, бәйрәм итсеннәр өчен, шатлансыннар өчен инде. Һәм икенчесе безнең әле шушы гаетнең тагын бер сөннәте бар. Соңгы ураза тотканнан соң, Шәвәл аеның беренче көне керү белән бит инде безнең гаит көне була, шулай бит. Шушы гаит көнендә тәкбир әйтү безнең хуплана сөннәт булып тора. Кояш баю белән, шулай бит инде, гаит намазына хәтле күп итеп тәкбир әйтү хуплана. Аллаһ Тәгалә дә әйтте бит, менә Бакара сүрәсе 185 аятендә, «Вәлитукәббируллаһ аля ма һадакум ва ләаллакум тәшкурун» ди. Сезне Аллаһ Тәгалә һидаяткә күндергәнгә Аллаһ Тәгаләне зурлагыз ди. Күп итеп тәкбирләр әйтегез ди. Бәлки сез ди шөкер итүчеләрдән булырсыз ди. Шуңа күрә менә бу күп итеп тәкбирләр әйтү гаит кичендә, гаиткә барганда безнең сөннәт булып тора. Менә безнең бит инде теге ни авыл җирлекләрендә шулай ук теге бабайлар электә тәкбир әйтеп киләләр. Бу күрсәтә шушы гаитнең ниен гаит буласы төннең инде өстенлеген диек. Менә бүген гаит тәкбир әйтеп бара, үзе бер күңелле шулай бит. Һәм безгә дә инде хуплана менә шу төнне, кая гына булсак та, кибеттә булабызмы, юлда булабызмы, күп итеп тәкбирләр әйтү. Тәкбирнең инде сифаты Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, валлаһу акбар, Аллаһу акбар, валиллаһил хамд. Шуңа күрә менә шушы Аллаһу акбар, Аллаһ бөек, шулай бит инде Аллаһу акбар, Аллаһ бөек, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк, Аллаһу акбар һәм Аллаһ бөек, Аллаһ бөек, валиллаһил хамд, Аллаһка гына тиешле барча мактаулар дип инде. Менә бу булды безнең тәкбир. Шуңа күрә менә әгәр дә без шушы гаит килде дип инде гаит керү белән, гаит киче белән шушы тәкбирне әйтәбез икән, күбрәк әйткән саен, менә кем күбрәк әйтә, шушы кешегә инде аның гамәле күпкә саваплырак, хәерле була. Шуңа күрә гаетнең беренче сөннәте булып тора күп итеп тәкбирләр әйтү. Һәм гаетнең тагы икенче сөннәте госел алу. Менә гаеткә барыр алдыннан безгә инде сөннәт булып тора. Менә бездә дә инде гает мунчасы дип әйтәләр, бик яхшы ни сөннәт булып тора. Гает намазына барыр алдыннан юынып чыгу, госел алу, госел алганда инде гает госеле дип ният алып юынып чыгу, шулай ук гаетнең бер сөннәте булып тора. Һәм икенче сөннәте инде бер яңа кием кию. Яки яңа кием булмаса инде чиста, матур кием киеп бару гаеткә. Һәм өченче сөннәте гаетнең ул да булса тәмле теге хушбуйлар, ягъни исле майлар, мисклар тиерү, инде парфюм тиерү. Һәм сөннәт булып тора гаетнең шулай ук әле бер юлдан барсак, икенче юлдан әйләнеп кайту. Беренчедән инде без беләбез, әле хуплана, хәерле, әгәр дә мөмкинчелек булса, җәяү барырга. Әгәр дә андый мөмкинчелек юк икән, инде машина белән барабыз. Менә ни өчен соң шулай икенче юлдан әйләнеп кайту? Чөнки икенче әйләнеп кайтканда ул күбрәк кешене күрә, күбрәк кешене бәйрәм белән котлый, сәламли. Сәлам бирү, ассаламу алейкум, ул дога, шулай бит инде, хәерлек теләү. Һәм шулай ук тәкаббал Аллаһу минна ва минкум дип котлау, Аллаһ Тәгалә сездән дә бездән дә кабул итсен дип, шулай ук дога. Күбрәк кеше күргән саен күбрәк хәерлек телисең. Шуңа да инде менә бу сөннәт булып тора. Нишләргә? Икенче юлдан кайту. Менә бу булды инде гаетнең инде кайбер сөннәтләре. Һәм гает көнне инде кеше нишләргә тиеш? Шатланышырга, бер-берсен котларга, бүләк бирешергә, бу көнне инде хәерле инде эшләмәскә, туганнар белән очрашырга, бәйрәм итәргә, тәмле ризыклар пешерергә, бер-береңә инде менә җынап торып шушы бәйрәм хисе тудырырга. Менә кызганыч, безнең зур кимчелек безнең татарларда, әйме? Безнең мусульман дип йөрүчеләрдә. Гает көнен без бәйрәмгә санамыйбыз. Без коймак пешереп ашыйбыз да китәбез без эшкә. Ә менә каян без күргәнебез бар? Кешенең яңа елда яки туган көнендә, шулай бит, яки Сабантуйда эшләгәнен бик сирәк кенә кеше эшли, шулай бит. Гадәттә нишлиләр? Бәйрәм табыны әзерли, бөтенесен котлый, шалтырата, бөтенесендә бәйрәм хисе. Ә бездә хакыйкый чын Аллаһ тарафыннан хупланган, әҗерле, бер-береңә хәерлек дога кыла торган бәйрәмдә бездә берни бәйрәм хисе юк. Әллә бар, әллә юк ул бездә. Үзебезне мусульман димибез, әмма үзебезнең йолаларыбызны, элек-электән килгән гореф-гадәтләребезне белмибез дә, белдертергә дә тырышмыйбыз, сакламыйбыз да. Бу бит инде безгә әзрәк кенә уйланырга тиешбез. Әллә инде чит илдән кергән анда западный культураны күтәрәбез без, зур дәрәҗәләргә күтәреп котлыйбыз, бәйрәм итәбез, эшләмибез дә. Үзебезнең хакыйкый, безнең милләтебезнең, безнең динебезнең булган бәйрәмне без бәйрәм итә дә белмибез. Менә бу зур кимчелек безнең. Безгә инде кайтара кирәк, балаларыбызга күрсәтергә кирәк. Балаларыбыз күбрәк шушы бәйрәмнәрне кертсен, кайчан гает килә, күп итеп яхшы бүләкләр бирик. Туганнарыбызга, якыннарыбызга, балаларыбызга яңа ел дип түгел, ә менә гает кайчан килә, әти, әни дип торсын. Айрылып торсын бүләкләр белән, бәйрәм итү белән. Шуңа күрә тырышыйк, менә кая булдыра алабыз, бергә гаиләләр белән шушы бәйрәмнәрне оештырырга, бәйрәм итәргә, бәйрәм хисе тудырыйк. Күрсәтик, безнең дә менә милләтебездә, динебездә шундый күркәм йолалар бар, күреп үссеннәр. Алар безнең киләчәк, үзләренең балаларына тапшырсыннар. Чөнки без инде кереп беттек менә. Чит культураны кертеп бетердек без үзебезнең милләтебезгә, үзебезнең динебезгә, Алла сакласын, әйме? Ә үзебезнең бәйрәмнәрне кадерләмибез дә, белмибез дә, бетерә дә барабыз. Шуңа күрә коймак ашау белән генә чикләнмәсен. Йөрик, бәйрәмнәр оештырыйк, бүләкләр бирик. Чын хакыйкый бәйрәмнәрне күтәрик, хакыйкый мусульманнардан булып яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا